Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел-бәян. Хикәяләр һәм нәсыйхәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел-бәян кебекләре башка, мөгаен, юктыр. Бу, күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсыйхәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге, Коръән аятьләренең мәгънәсен яки шушы аятьләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Мәңгелек патшалык. Бер тәкъва иясе Сөләйман галәйһиәссәламнең патшалыгын күреп, Әй Аллаһның Рәсүле, Аллаһ Тәгалә сиңа шундый зур патшалык бүләк иткән, дип әйтә. Сөләйман галәйһиәссәлам аңа, Бер кешенең гамәл дәфтәрендәге хәмед-сәнә сүзе Сөләйманның патшалыгына караганда яхшырак. Хәмед-сәнәләр мәңгелек, ә Сөләйман патшалыгы кайчан да булса бетәчәк, дип җавап кайтарган. Рухел бәян китабыннан. Нәсыйхәт. Аллаһны искә алу, ягъни Аллаһ исемен кабатлау Сөләйман пәйгамбәр патшалыгына караганда кыйммәтрәк булгач, Аллаһның бөек каләме булган Коръәнне укуның савабы нинди булыр? Аны укыган өчен зур савап бирелүендә шик юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәссәлам бер хәдисендә, Кеше Коръәннән бер генә хәреф укыса да, аңа ун савап язылачак. Мин әлиф, ләм, мим бер хәреф димим. Әлиф бер хәреф, ләм бер хәреф, мим бер хәреф дип әйткән. Имам әт-Тирмизи хәдисләр җыентыгыннан. Бу тормышта бөтен нәрсә узучан. Кешенең үлеме килгәч, ул барысын да ташлап калдыра. Үзе белән берни дә алмый. Бердәнбер нәрсә гамәлләреннән кала. Димәк, адәм баласы шушы кыска гомерне Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын дип һәм Аллаһ Тәгаләне искә алып уздырырга тиеш. Аллаһ Тәгаләгә якын булганнар нәкъ менә шулай эшли.